Назлы кояшка, ягымлы искән яз җилләренә теренеп, 1971 елның 2 май көнне якты дөньяга Иске Полат районы Масеевка авылында хөрмәтле якташыбыз Азизов Илмир Юсуп улы да туган булган. Үткән алтын юбилее белән ихластан котлап, аңа безнең тапшыру аркылы җылы теләкләрен тормыш иптәше Дания апа, уллары Илсур һәм Илнар җиткереп, назлап, иркәлиселәре килә. Безнең кадерле кешебез Азизовлар гаиләсе, Юсуп Низам улы һәм Сания Якуб кызы гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга килә. Мәктәпне тәмамлап армия сафларына алына. Намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайтып, колхозда экскаваторщик булып эшкә урнаша. 1996 елны ул әниебез Дания Ринат кызын очратып матур гаилә коралар. Һәм менә инде 25 ел кулны кулга тотышып, бу тормыш буйлап татулыкта атлап киләләр. Шушы вакытта бер артлы без улларын, бөркетләрен дә алар дөньяга китерделәр. Әтиебез бер генә көндә тик тормады. Башлап колхозлар таркалгач, Мәскәүгә вахтыга йөреп хезмәт итте. Ә соңгы елларда 101нче янгын сүндерү бүлегендә авылда эшләп килә. Күңелемнең якты кояшы, сулар һавам минем, җан юлдашым, бердән-берем, яраткан ирем. Гомер җилләре яшь каендай адәм баласын җиргә төрле сынаулар аркылы ия. Әгәр аның терәге булмаса, ул шушы июльләрдән сынып та калырга мөмкин. Мин дә яшь каендай, кыз чагымда сиңа ышанып, гомерлеккә җаннарыбызны бәйләдем. Һәм Аллага шөкер, бер генә көндә бу эшемә үкенмәдем. Ике улымны үстергәндә син аларга төрле яктан да олы үлге булдың. Кырыслыгыңда, кирәк вакытта төпле һәм җитди сүзеңдә балаларыбызны тәрбияләгәндә ярдәм итте. Бүген юбилеең белән котларга керешер алдыннан, иң беренчедән миңа хатын-кыз бәхете татытканың өчен рәхмәт әйтәсем килә. Белеп яшә, син һәр вакыт минем йөрәгем түрендә. Теләгем бер генә, картлык көнебезгә кадәр парлы килеш алда да атлыйык. Алтын юбилейга җиттең, сине котлап китәем. Иң җылы теләкләрне йөрәгемнән бирәем. Синең өчен иң хуш исле гөлләр үстерер идем. Кирәк булса учларыңа йөрәгем куяр идем. Ирем диеп сөеп сине горурланып кабатлыйм. Ак кошлардай яннарыңда парлап сөенеп атлыйм. Юбилеең котлы булсын, яшә исән сау гына. Яннарымда һәр вакытта тик терәгем бул гына. Кадерле әтиебез, әниебезнең сүзләренә кушылып, без дә сине матур юбилей тантанаң белән котлап китәр идек. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык телибез. Рәхмәт сиңа, аталарча кайгыртып, безгә һәр вакыт туры юлга басарга киңәшләр биреп яшәгәнең өчен. Бар куйган тырышлыгың да бушка булмас. Алда да йөзегезгә кызыллык китермичә яшәргә ышандырабыз. Без ир-атлар булганга ярату сүзләрен бәлки сирәк әйткәнбездер, ләкин белегез, әти-әниебезне без олы хөрмәт белән генә яратып яшибез. Рәхмәт сиңа, газиз әткәебез, булган өчен безнең тормышта. Син һәр вакыт гадел, батыр булдың, иң акыллы һәм иң тырыш та. Синнән генә бары үрнәк алдык, нинди генә эштә булса да. Без беләбез, таяныр терәгебез бар, авырлыклар килә калса да. Синең өчен таулар актарырга бөркетләрең хәзер торалар. Уллы кеше ышанычлы диләр, уллы аталар горур булалар. Бәйрәмеңдә сиңа бүген котлап, олы сөенешләр телибез. Синнән дә ул якынрак кеше, безнең өчен ышан белмибез. Хөрмәтле Илмир Юсупович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның җылы теләкләрен дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, җаны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бу икебез бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңел
şatılık dolsun bəxtlik terle yaklardan Çen dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Küngeleğe şatılık dolsun bəxtlik terle yaklardan Çen dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Yaktı ayaz bulsun Tırmışın küge Koyaşın nuru nasibe Diksina bügen Sağışlarını onu Yılmayıp yaşa Yıldızlarda küpten Sina endeşe Küngeleğe şatılık dolsun Bəxtlik terle yaklardan Çen dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Küngeleğe şatılık dolsun Bəxtlik terle yaklardan Çen dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Sınalgan yüreğin Gitsin güçlürek Tırmışı yollarında Bir küp güç kirek Yürekteki cırını Cirge taratıp Cırlıyım senin için Sine yaratıp Küngeleğe şatılık dolsun Bəxtlik terle yaklardan Çen dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Küngeleğe şatılık dolsun Bəxtlik terle yaklardan Çen dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Tuğan kınını bügen Türlü bülekler Çana küngelden çıkan Matur tilekler Şatılık ta kaygıda Bulik biz birge Ayırmasın yazmış Bizine gömerge Küngeleğe şatılık dolsun Bəxtlik terle yaklardan Çen dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Küngeleğe şatılık dolsun Bəxtlik terle yaklardan Çen dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Küngeleğe şatılık dolsun Bəxtlik terle yaklardan Çen dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Küngeleğe şatılık dolsun Bəxtlik terle yaklardan Çen dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda